Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез, сез Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Эш көнегез яхшы кәефләрдән башлансын. Безнең белән бергә булуыгызга рәхмәтләребезне белдереп чыгарылышны башлыйбыз. Бүген сезнең игътибарга тәкъдим ителәсе язмалар хакында кыскача. Чиләбе һәм Курган өлкәләрендә татар телен укытуның торышы ни хәлдә? Безнең мәктәптә 100 ел булды инде, 100 ел буе бер татар теле укыту туктатылмаган. Татарстан Республикасының бай тарихлы Балтач районы Нөнәгәр авылы яшәеше. Бездә дә каршылыклар, проблемалар бар. Проблеманың иң зурысы шул авылларның картаюы дип әйтер идем. Аннан соң инде яшьләрнең читкә китүе. Ну, шул ук вакытта инде без үзебезнең көчебездән килгән эшләргә тиеш. Халыклар бердәмлеге көне Томскида киң колач белән узды. Томск өлкәсендә 100дән артык халыклар яши. Татарлар белән без күптән дус мөнәсәбәттә торабыз. Бүген безнең милли йортта кунакта Татар Нур коллективы. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй районында Алтын кыз дип исемләнгән балалар фестивале 18нче тапкыр үткәрелде. Бик шатландырды, балаларыбыз татар халык иҗаты буенча күп номерлар әзерләгәннәр. Театр уйныйбыз номинациясендә бик күп чыгыш булды. Хәзер әлеге вакыйгалар хакында тулырак хәбәрчеләребезнең сюжетларыннан белерсез. Иң беренче сүзне Чиләбе һәм Курган өлкәләрендә татар теле укытуның торышын яктырткан Ләйсәнә Садретдиновага бирәбез. Мәктәпләрдә татар телен укытуга игътибарын арттыру хакында еш сөйлибез, күрсәтәбез. Чит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезне бу аеруча борчый. Алар булдыра алганчы мәктәпләрдә татар телен саклап кала бирә. Бөтендөнья татар конгрессы бу урында бәяләп бетергесез эш башкара. Чиләбе Курган өлкәләрендә узган сәяхәтебездә без татар теле укытылуга аерым тукталып, укытучылар белән аралашып алдык. Сәфәребез бик үзенчәлекле булды, сәбәпләре дә төрле иде. Инде нәкъ менә татар теле укытылуга кагылышлы очрашуларга күчик. Беренче тукталыш Чиләбе өлкәсе Бәгәрәк Тамак авылы мәктәбе. Хәерле җомга иртәләре. Менә бик матур итеп бетердегез. Без дә килербез сезгә дип, шуңа күрә сезне Казанда көтәбез. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация мәктәп белән танышты. Бу татар теле кабинеты. Татар теле кабинеты. Татар теле укытыламы сездә? Укытыла, укыту планына индерелгән 2 сәгать бердән беренче сыйныфтан 11 сыйныфка кадәр. Безнең мәктәптә 100 ел булды инде, 100 ел буе бер татар теле укыту туктатылмаган. Районда безнең генә мәктәп шундай менә учебный план белән укый, внеурочка белән дә түгел, факультатив да түгел, кружок та түгел, менә шундай сәгать белән барабыз. Элекке вакыт бер вакыт булды, тик рус теленә генә күчкәле куштылар сверху. Оны безне килеп тикшерә торганнары, преподавание русского языка как ведется у вас дип тегесе монысы. Но шуның аркасында без татар телен калдыра торган идек. Сакладык без аны. И шул ки ул традиция менә әлдәл килә әле. 47 ел эшләгәнем мин бу мәктәптә. 25 директор булдым. Шунда мин эшләгән вакытта музей ачтык без. Васил Шәйхразиев Муса Җәлил тормышына һәм иҗатына багышланган күргәзмә белән танышты. Сыйныфларны, кабинетларны карады, укытучылар белән аралашты. Китаплар алып килдек. Минемчә, теге интерактив тактаны карап бетерик. Укытучы бар, бөтен нәрсәләр бар, җибәрәбез. 100дән артык татар телендәге китаплар алып килдек. Һәм инде быел бит Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән шәхесләр елы, менә шушы татар шәхесләренә багышланган махсус дәресләрдә файдалану өчен плакатлар, элмә шундый мәгълүматлар алып киленде мәктәпкә. Канәгатьләнү хисен тоеп юлыбызны дәвам иттек. Алдыбызда Кунашак урта мәктәбе. Мәктәптә 1189 бала укый. Әйе. Безнең ике здание, бер зданиедә укыйлар беренчедән дүртенче класска тикле, бишенчедән 11 класска тикле укыйлар бу школда. Әйтегез әле, менә татар теле ничек укытыла сезгә? Сездә атнага ничә тапкыр, балалар теләп йөриме? Менә безнең атнасына 2 мәртәбә. Берсе туган тел, берсе мәгариф туган телендә. Беренче класска барганда родительләр заявление буенча нитәләр инде туган тел выбирайтар. Теге елны 124 беренче класска барган балалардан 49 балага татар теле выбирайттылар инәй аталары. Бу елны инде 84 бала килде беренче класска, уже 49, уже 50%-тан күбрәк выбирать иттеләр. Потому что инәй-аталар, әби-бабалар аңлый башладылар, туган телен белергә кирәк. Менә аңлавымча, сезнең меңнән артык укучы, Әйе. Шуның 700дән артыгы татарлар. Әйе. Шулаймы? Әйе. Димәк, әле монда эш күп әле. Күп әле. Без әле икенче ел гына укытабыз дәрес буенча. Ә болай инде как курс внеурочной деятельности була торган ие. Әле эше бигрәк күп. Әле без дүрт укытучы гына әле укып йөрик. Рәхмәт Казанга. Безне бушка укыталар. Китаплар бармы соң? Китаплар әз, әз китаплар. Ну, быелны рәхмәт Конгресс татар безгә ибәрде әзрәк. Ну, әле дефицит әле бик зур. Мәктәп гөрләп тора, балалар безгә оста итеп концерт куйдылар. Костюмнарыбыз исә Татарстан Республикасы Бөтендөнья татар конгрессы ярдәме белән тегелде, дип тә өстәделәр. Наша новая школа распахнула свои двери в 2020 Яңа мәктәбебез 2022 елны ишекләрен ачты. Инде өченче ел укучыларыбыз яхшы шартларда белем ала. Мәктәптә 1189 укучы укый. Саны артып тора. Әле каникул вакытында гына тагын безгә 10 укучы килде. Яңа мәктәп безгә бер сменада укырга мөмкинлек тудырды. Дәвам итәбез. Өченче тукталышыбыз Курган өлкәсе Йолдыз авылы булды. Әлеге авыл аеруча игътибар үзәгендә. Без алар белән янгын фаҗигасын уздык. Мәктәптә балаларның кимемәве халыкның авылын саклап кала алуы хакында сөйли. Безнең Йолдыз урта мәктәбендә хәзер 60 бала укый. Шул 60 бала без татар телен укытабыз, әдәбиятны да татар телендә укытабыз беренче класстан. Беренче класстан 9-га кадәр. Бөтен балалар да? Бөтен балалар, бөтен балалар укыйлар. Татар теле, татар әдәбияты 2 сәгать атнасына укытабыз. Балалар тырыша, тырыша. Күбесе менә даже урыслар, менә күрше авылдан килгән балалар да тырышып укыйлар. Тырышкан табар, ташка кадак кагар, ди халык мәкале. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Чиләбе, Курган өлкәләре. Татарстанның Балтач районы Нөнәгәр авылы яшәеше хакында сөйләвебезне дәвам итәбез. Шактый бай тарихлы сала ул. Моннан 450-500 еллар элек барлыкка килгән. Авылга иң беренче булып марилар килеп урнашкан. Тора-бара Кугубор суының уң як ярына татарлар нигез корган. Авылның исеме дә мари теленнән алынган. Атама Нөнәгәрнең урнашкан урыннан чыгып бирелгән. Нөнәгәр уйсу җир дигәнне аңлата. Кыскасы, данлы үткәне талантлы шәхесләре белән гаҗәпкә калдыра торган авыл. Нөнәгәрнең киләчәге дә өметле. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Нөнәгәр авылында без Казаннан 150 чакрым ераклыкта Киров өлкәсе белән чиктә урнашкан халык нигез корыр өчен урынны да сайлый белгән. Таулар ышыгына сыенып, уйсу урында утыра. Тарихы да бик кызыклы. Безне аның белән Илнур Галимҗанов таныштырды. Тарих белән үзлектән кызыксына, шәҗәрәбезне төзү сәбәпче булды ди. Үзе 15 буынына кадәр бабаларын белә. Тормышы Казанда лаеклы ялга күп калмады. Чыгу белән Нөнәгәргә кайтачакмын ди, авылның үткәне белән таныштыруын дәвам итеп. Безнең авыл җирлегендә бронза заманнарында ук инде кешеләр яшәгән. Шулай ук Нөнәгәр авылы кырыенда 2 километр басудан табылган керамика калдыклары моны раслый. Икенче, моннан авылдан 7 километр ераклыкта Кировский областьта безнең Азилина дигән авыл бар. Шушы авыл Азилина авылы тирәсендә 1928 елны электр баганалары казыганда юлыгалар каберлекләргә. Моны 1954 елда Виктор Гюнинг җитәкчелегендәге экспедиция, археологик экспедиция килеп тикшерә. Анда 22 каберлек казыйлар. Бу тарихка кереп кала Азилинская культура дип инде, әйеме? Менә бу Азилинская культура яшәгән икенче, бишенче гасырлар тирәсендә безнең территориядә. Һәм бишенче гасырда аларның как бы бесследно юкка чыгалар. Шуннан соң бу тирәгә инде килеп урнаша мари кабиләләре. Соңрак бу җирләр бер ара буш тора. Татар милләтеннән булган Чокырча авылы кешесе патша Михаил Романов беренчегә хат яза. Әлеге урыннарның ташландык булуын әйтә. Шушы җирдә авыл корырга рөхсәт сорый. Бу 1630 еллар. Авылга нигез салыну датасы шушы вакыттан исәпләнә. Инде 1678 елда ук авылда 48 хуҗалык була. Ә 1920 елда Нөнәгәрдә 1916 кеше яшәгән. Менә тагын бер интересный момент бар. Моны әйтеп үтим инде, әйеме? 5-нче ревизия актларында күренә безнең 1782 елны, 83 елны 5 семьяны күчерәләр Уфимский наместо, Белебеевский уезд, Сәкәнтамак дигән авылга. Башкирия, короче. Ул авылда бер генә мужик калган була инде ир-ат инде, әйеме? И калганнары башта безнең авыл кешеләре. Бу Сәкәнтамак дигән авыл бүгенге көндә Шаран районында. Авыл мул тормышлы, җирле дәрәҗәдәге байлар да булган. Шәрәфи, Сәләхи, Хәлиулла байларның исемнәрен авыл халкы яхшы хәтерли. Язмышлары гына аяныч, сөргенгә куылганнар, ләкин истәлекләре калган. Авылда тарихи биналар да бик күп, аларны биредә кадерләп саклыйлар. Без менә хәзер Сәләхетдин байның склады каршында. Әлеге бина 1900 елга карый һәм әлбәттә үзенең ныклыгы белән игътибарны җәлеп итә. Менә бу ишекләр дә, менә бу кирпечләр дә. Ә менә кирпеч ул аерым мәсьәлә. Кирпечләрне шушы авылда сукканнар, шушы авыл кешеләре эшләгән һәм бу бина бүген дә кулланылышта. Бүген биредә кибет урнашкан, ә шушы бинадан астарак тагын бер тарихи ядкәр бар. Ул бүген янгын депосы буларак кулланыла. Бу бина шулай ук Сәләхетдин байныкы 1911 елда төзелгән махсус мәдрәсә өчен һәм биредә шәкертләр бик озак кына вакыт белем алганнар һәм әйтергә кирәк, ул чорда авылда 2 мәдрәсә эшләгән. 2 мәчет булган инде авылда. Аларның да муллалары менә тоже үз вакытында авылдан куылганнар инде. Бабаларының эшен бүген балалары, оныклары дәвам итә. Хәзер авылда бер мәчет, урта мәктәп, мәдәният йорты, фельдшер-акушерлык пункты, 4 кибет эшли. Халык күмәк хуҗалыкта, бюджет өлкәсендә хезмәт итә. Үз мәшгульләр, читкә китеп хезмәт итүчеләр дә бар. Иганәчеләр, дәүләт программасы үзара салым акчаларына авыл җирлегендә бик күп эшләр башкарыла. Юллар, күперләр төзекләндерелә, җиңү скверлары, чишмәләр, зиратлар игътибар үзәгендә. Бездә дә каршылыклар, проблемалар бар. Мин бу проблеманың иң зурысы шул авылларның картаюы дип әйтер идем. Аннан соң инде яшьләрнең читкә китүе. Ну, шул ук вакытта инде без үзебезнең көчебездән килгән эшләргә тиеш. Менә шул ук шәһәр белән авыл арасындагы аерманы бетерү өстендә эшләргә кирәк. Ну, эш урыннары тәкъдим итсәк, минем уйлавымча, яшьләр безнең кире авылга кайтырлар дип әйтәсем килә. Бүген Нөнәгәрдә 250 хуҗалык, 700 ләп кеше исәпләнә. Гомере буе авылда яшәп, шушында матур тормыш көткән кешеләре дә горурланырлык. Расих абый Нөнәгәр авылында туып үскән. 66 яше белән бара. Лаеклы ялга чыкканчы колхозда эшләдем ди. Бүген аны сандыклар ясаучы оста буларак беләләр. Күрше авылда мебель фабрикасы бар иде. Анда еш булырга туры килде. Әлеге һөнәргә шундагы осталардан өйрәндем ди. Теләсә ничек ясап булмый. Һәрберсен үзен бәйләп алып барырга кирәк. Шуңар башта шулай дип өйрәндем. Бик күп кызлар кияүгә чыкты инде минем сандыклар белән. Бу сандыклар минем Америкага да китте инде. Зур сандыкларга сорау азрак, ә кечкенәләре белән кызыксынучылар күп ди. Соңгы араларда Нөнәгәр җирлегенә кергән күрше Камзавод авылы егете Рифат Миннемуллин белән тыгыз элемтәдә тора. Аның эш үрнәкләрен өйрәнә. Рифат әфәнде тәрәзә йөзлекләре, почта әрҗәләре, калайдан нәрсә ясарга мөмкин, шуны эшли. Күрше авылларда, Киров өлкәсе һәм башка төбәкләрдә ул ясаган бизәкләр йорт җирләрен бизи. 2007 елдан бирле шушы калай эшләренә кереп киттем. Инде шушы эшләр белән мин тормышымны алып барам, шушы матурлыкны кешеләргә таратам. Милли бизәкләргә төп игътибарны бирергә тырышабыз, чөнки инде без инде татарлыгыбыз безнең каныбызга сеңгән. Тел, гореф-гадәт, милли традицияләребезнең сагында торучы авыллар мәңге яшәсен. Гөлия Садыйкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Балтач районы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Халыклар бердәмлеге көне Томскида киң колач белән узды. Томск өлкәсендә 100дән артык халыклар яшәй. Татарлар белән без күптән дус мөнәсәбәттә торабыз. Бүген безнең милли йортта кунакта Татар Нур коллективы. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй районында Алтын кыз дип исемләнгән балалар фестивале 18нче тапкыр үткәрелде. Бик шатландырды балаларыбыз татар халык иҗаты буенча күп номерлар әзерләгәннәр. Театр уйныйбыз номинациясендә бик күп чыгыш булды. Халыклар бердәмлеге көне һәрвакыттагыча бөтен илдә зур колач белән узды. Томский филармониясының зур концерт залында академик симфоник оркестрына кушылып 600 кешедән торган җыелма балалар хоры чыгыш ясады. Авангард халык иҗаты йортында Сияние культур дип исемләнгән бәйрәм узды. Сәхнәдә өлкәнең иң яхшы вокаль һәм бию коллективлары чыгыш ясады. Ә Россия-Алмания йортында халыклар дуслыгы форматында узган әбиләр кичәсе хезмәттәшләребез фикеренчә зиннәтле костюмнарда да, башкару сәнгатендә дә алардан калышмады. 31 ел бергә алар Алан һәм татар мәдәни үзәкләре өлкә департаментының бер приказы буенча барлыкка килеп, шул вакыттан дуслык сукмагыннан бергәләп атлыйлар. Халыкларны берләштергән көнне бер-беренә кунакка йөрү гадәти хәл. Ну, Томская область, она вообще многонациональная область. Томск өлкәсендә 100дән артык халыклар яши. Татарлар белән без күптән дус мөнәсәбәттә торабыз. Бүген безнең милли йортта кунакта татар Нур коллективы. В Томске два уникальных учреждения культуры именно национальной направленности. Томск шәһәрендә ике уникаль мәдәни үзәк бар. Без бүген алар өчен аралашу кичәсе үткәрергә булдык. Хуҗалар җыр бию, кухня аша үз мәдәниятләренең һәм тарихларының онытылмаслык сәхифәләрен тәкъдим иттеләр кунакларга. Татар коллективының җавап чыгышы хуҗаларны сокландырды. Нур үзенең иң яраткан җырларын башкарды. Нәрсә турында алар? Күбәләк нишләп чәчәккә куна? Чәчәктә булгач оясы. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәнә микән? Ул да мине сагынганда, күбәләгем, түгәрәгем, асыл кошым, сандугачым, җырлап җибәрә микән? Бу көннең герое Эврика мәктәбенең 5нче сыйныф укучысы Никита Думин булды. Хәзерге вакытта ул татар теле дәресләренә йөри. Томск татарлары тарихы турында рәхәтләнеп сөйли, аларның мәдәниятен пропагандалый. Аны монда әбисе Нур коллективы солисты Фәнзия Таһир кызы алып килгән. Әни, әти, бабай, мин татарча сөйләшәм, кем була туган телем, татар телем белмәсәм, кем була туган телем, татар телем белмәсәм. У нас очень хороший центр. Үзәгебез бик әйбәт, биредә биергә өйрәнеп була. Моннан тыш үзәктә татар теле дәресләрен дә үткәрәләр. Һәр теләгән кешене чакырып калабыз. Томскидан Елена Сафиуллина, Анатолий Шустов, Татарлар. Оренбург өлкәсенең татарлар күпләп яшәгән Әсәкәй районында Алтын кыз дип исемләнгән балалар фестивале 18нче тапкыр узды. Бәйгедә 6 районнан 5 яшьтән алып 15 яшькәчә кечкенә генә артистлар катнашты. Җыр-биюдән тыш фестивальдә күргәзмәләр дә тәкъдим ителде. Бу елгы фестивальнең үзенчәлеге нидә? Алтын кызда катнашучылар белән безнең үз хәбәрчеләребез дә танышты. Ярада җәй үтте, матур көз килеп җитте. Шатлык тулы бу бәйрәмне балалар күптән көтте. Фестиваль географиясе киңәя бара. Ел саен монда яңадан-яңа авыллар тартыла. Бу елгы фестивальнең үзенчәлеге темада «Мин татар баласы» һәм күмәклектә. Милләт язмышы, туган тел. Бу проблема оештыручыларны да борчый. Әсәкәй районы бу мәсьәләне чишүгә үз өлешен кертергә була. Алтын көз балалар фестиваленең максаты туган телне саклау. Әлеге фестивальнең кыйммәте дә шунда. Ул өлкәнең төрле районнарында яшәүче татар балаларын берләштерү белән бергә балалар бакчасыннан алып мәктәп балаларына кадәр аларның татар халык көйләрен башкаруда, татар шагыйрьләренең әсәрләрен яттан сөйләү осталыгында көч сынашу. Хореография белән вокалдан тыш татар халык иҗаты өстенлек итте. Иң кызыклы, иҗади, эчтәлекле биремнәрнең берсе татар милли гореф-гадәтләрен сәхнәләштерү. Иске Мөэмин мәктәбе укучылары каен себеркесе бәйләү өмәсе фольклор күренешен күрсәтте. Аю баласы, бүре баласы Мунча ташы, бүрәнә башы. Менә шуны балаларга сеңдерәсе килә, аңлатасы килә. Яңа театр уйныйбыз номинациясе киләчәктә башка авылларда да балалар арасында драма түгәрәкләрен үстерүгә этәргеч булыр дигән ышаныч бар. Әсәкәйнең Кояшкай балалар бакчасы нәниләре Абдулла Алишның Бик батыр белән бик куркак әсәрен театральләштереп күрсәтте. Әсәкәйнең Елмай балалар бакчасы нәниләре Резеда Валиеваның Кәҗә кергән бакчага әсәрен сәхнәләштергән. Бер, ике, өч, һич тә җитми көч. Районның Әсәкәй башлангыч мәктәбенең өченче сыйныф укучылары Шалкан әкиятен сәхнәләштереп җиңү яулады. Сәхнәдән көзгә багышлап җыр-моң аша гына дан җырланмады. Фойедагы бакча уңышлары да куандырды. Шушы ук балалар, авыл мәдәният йортлары катнашында күргәзмә оештырылды. Ул көзге аланны хәтерләтте. Алтын көз темасы күргәзмәдәге матурлык белән табигатьнең алтын көз чоры бергә тәңгәл килгән. Башка һөнәрләребез белән бергә милли чигү дә онытылмаган. Моңа дәлил Иске Мөэмин авылыннан килгән Энҗе бөртекләре фольклор коллективының Туган як бизәкләре коллекциясе. Әбиләрнең сандыкларыннан, битяулыклардан табып, шул бизәкләрне алып, балаларның түшлекләренә, биллекләренә, шапкаларына шул рәсемнәрне төшердек. Пономаревка районының Нәүрүз авылы мәдәният йортының 13 төркеменә 80-нән артык бала йөри икән. Бу юлы да алар беренчеләр рәтендә. Кояш бию төркемендә һәм Дуслык бию төркеменә алып килдек. 21 бала белән килдек бүген. 18 ел булса инде, 16-сын йөрибез инде шушында. Бик ошый. Фестиваль бо! Үзебезнең яраткан татар җырын Әнисәне алып килдек. Балаларыбыз бик, бик тә яратып татар җырларын, татар биюләрен бииләр. Авылыбызда мәдәният йортында безнең күп төркемнәр эшли. Без килдек Бугульстаннан. Безнең ансамбльның исеме Сандугач. Мы с 2015 года существуем. Ел саен стараемся катнашырга бу фестивальдә. Безгә монда бик ошый. Татар биюе биедем, шигырьне сөйләдем и ансамбль белән йырладык. Жюри әгъзаларын яшь талантлар сөендерде һәм аларга иң яхшы җырчы-биючене сайлап алу җиңел булмый. Оештыручылар белән сәнгатькәрләрнең максатлары уртак: милләтне ныгыту, балаларны барлау, аларның күңелендә яктылык орлыкларын үстерү. Боларны барысын да көзге моң берләштерде. 43 номер булды барлыгы. Татар халык иҗаты буенча күп номерлар әзерләгәннәр. Шигырьләр, поэмалардан өзекләр, театр уйныйбыз номинациясендә бик күп чыгыш булды. Төп оештыручыларга килгәндә, алар елдагыча. Оренбург өлкәсенең һәм җирле татар милли мәдәни мөхтәриятләре, Әсәкәй районының мәдәният бүлеге, мәдәният йорты, өлкә хатын-кызларының Ак калфак оешмасы. Катнашучыларның берсе дә игътибарсыз калмады. Дипломнар белән бергә саллы бүләкләр дә тапшырдылар. Алда 2025 елда олылар белән бергә балалар да катнаша торган Ак хисләр фестивале. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй районыннан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без һәммәбез үз урында үз таләпләре, язмышы, хыялы гамәле белән килгән бу дөньяга. Кыйблаңны табып, үз юлыңны сызып калдыру синең үз эшең. Милләтебезгә тугры калып, лаеклы булып яшик. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.